8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балаларга түләү алу өчен гаризалар кабул ителә башлады. Исегезгә төшерәбез, акчаны май аенда күчерә башлыйлар. Финанс ярдәме төбәктә җан башына уртача керем яшәү минимумнан артмаган гаиләләр өчен билгеләнгән. Татарстанда яшәүчеләр күпме акча ала? Хәбәрчебез ачыклады. Чуть более 79 тысяч решений будут иметь положительное значение. Җәйге каникулларга бүләк, Татарстанда 8-17 яшьлек 80 меңгә якын бала яңа айлык түләвен ала. Ул җан башына уртача керем төбәк буенча яшәү минимумы күләменнән артмаган гаиләләргә бирелә. Татарстанда бу сумма 10,756 сум. Яңа түләүләрнең база күләме 5216 сум. Ул ихтыяҗны бәяләүгә бәйле рәвештә үзгәргән мөмкин. Гаилә әгъзаларының гомуми еллык кереме, өстәмә торак мәйданы, дача йортлары, мотоцикллар, автомобильләр булуы исәпкә алына. Түләүләр мир картасына күчерелә яки Россия почтасы аша таратыла. Гариза торганда банк картасы номерын түгел, ә нәкъ менә счет реквизитларын күрсәтергә кирәк. Дәүләт хезмәтләре порталы аша гариза бирә алмаучыларга гаризаны күп функцияле үзәкләрдә, май бәйрәмнәрендә дә тутырырга ярдәм итәләр. Конечно, Без гариза бирүчеләргә дежурлык режимында хезмәт күрсәтәбез. Гаризалар май аенда кабул ителә. 9 һәм 10 майда офислар 10-нан 14 сәгатькә кадәр эшли. Бу көннәрдә клиентлар багаларга түләү мәсьәләләре буенча гына кабул ителә. 4, 5, 6 майда офислар гадәти режимда эшли. Карау вакыты 30 эш көне. Барып эшкәлекләрне бердәм контакт үзәгенең номеры буенча яки Россия пенсия фонды сайтында белдерергә мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Динар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.